Ну, элекке жырларымды ұнтырға ярамын. Кешкелерінің неге керегі бар? Коя барған, коя жүрген бүтін моментларын түшіріп жүрей. Елейді ескет мен білем, сен білесің. Taşılama, erkeği taşılama, mine izege durağınan. Başta timege bastırgan. Bayın turda jırlar көп. Balanlarda da bal süze, ni hoşu iken bulay. Dürüst mü? Yok, oldu. Dürüst tügel. Dostlar, barығызға да сәлем. Сіз Жырпыш Батыл шоуының шираттағы шығарылышын қарайсыз. Һәм бүгін бізде қонақта біздің мұңлы жыршыларыбыз Руслан Керамеддинов білән Сирине Зейнетдинова. Сәлем. Сәлем. Нешік хәлләрігіз? Аллаға шүкір, хәлләр бик яхшы. Кәйфләр шәп? Кәйфләр шәп. Яхшы, ярый. Біз білмеген яңалықлар бар ма бұл дүнияда? Сіздің турда? Біздің яңалықлар біліп тұралар. Біз бір неде скрывать етмебіз, чөнки біз ижатташ юлыбызда бірге дуэтлар жырлай башладық. Шуңа күрә яңалықлар нинди біз яңа дуэт көтелә. Әйе. Менә яңалыгыбыз шул. Чөнки тамашачы сырый, безнең күрәсең тавышларыбыз килешә һәм менә тамашачы тагын да иштәсе килә безнең дуэтларына. Шуңа күрә біз шуның өстендә эшлибез, иҗат итәргә тырышабыз, тагын да. Менә яңалыклар шулай. Ярый, яхшы. Менә уйный башлаганчы сездән сорыйм әле, сез элеккеге җырларны күбрәк беләсезме, әллә инде яки заманча җырларны? Төрлечә. Мен әйтеп буенча, элекке җырларында без инде хәзерге вакытта концертларыбызда кайтарырга тырышабыз халыкка, яңа җырларны өйрәнәбез, яңа теге туган композиторлардан яңа җырларны яздырабыз. Ну, элекке җырларны онтырга ярамый. Хәзер шундый тенденция китте бит инде, элегрәк язылган җырларны кирдән яңарту ысулы бар. Менә шуның өчен шулай. Сирне. Әлбәттә, инде мин безнең ретро һәм инде халык җырларыбыз бүгенге тамашачы белән бергә атларга тырышып, заманча җырларны да тырышабыз тыңларга. Чөнки кай вакытлар да җитеп бетми. Әмма ләкин сәхнәгә хәзер менә мәгънәле дөрестән дә онытылып бара торган җырларны алып чыгуны әкрен генә тагын да шушы нигә кертәсе килә иде. Яхшы, рәхмәт бик зур җавапларыгыз өчен. Башлыйбызмы соң? Башлыйбыз. Беренче тур кагыйдәләрен аңлатып китәм. Экранда бер артлы сүзләр чыгам. Катнашучылар тизрәк төймәгә басып, шул сүз кергән җырның берничә юлын җырлап күрсәтергә тиешләр. Уенчының җавабы булмый икән, бал алу мөмкинлеге көндәшенә күчәп. Аңлашылдымы? Безнең экранда хәзер сүзләр чыгачак. Беренче сүз ок. Аха, Руслан безнең берен. Мин идем. Поэтим. Аха, яхшы. Сирине безнең беренче ок. Ак майларда ак вәгъдәләр бирешкән идек җаным, яратучы, кайгыртучы, әлдә син бар, ай җаным. Шулайрак бугай сүзләре. Булдымы, бигрәк моңлы җырлыйсыз. 1 балл безнең Сиринәгә. Алга таба дәвам итәбез, әйдәгез. Аха, Буран безнең бу юлы Руслан беренче. Буран дулай, буранна шундай кешеле, акка буран, ләй. Сирине дә белмим. Юк, аны югары, шуңа күрә мин тыңлап калдым. Буран дигән сүз керде. Аха, булды. Тиздән бураннар җитә, бу җыр тиздән изләме. Чыгарсың төсле. Шулайрак бугай. Сез бик яхшы дуэт. Ярый, яхшы, рәхмәт. Һәм без инде 1 балл Русланга, 1-1 алга таба киттек. Гомер безнең беренче булып Сиринә. Гомер үтә диләр, гомер үтмәй, без үтәбез гомер юлларын.
qarab uftanmayıq əli, Ükeni məslik itib ütəyik, Ütkən indi alğa qarab, Ütər yolunu matürütik biz, Ömürlərini ülməz şaritik biz, Ükeni məslik itib gitik biz. Mənə şunday jır. Kübürək təcrübəlab gittim axırısı. Yaxşı, biz jırlarını biknik yaratamız. 2-1 alğa tava gittik edəgiz. Жылы. Həm indi bizning Ruslan birinchirək bo'ldim. Жылы. Sizin bizden duetdə var idi o. Bir жылы söz ayt olmadım kebek, ayt olmamadır yıllar boyuna. Bir жылы söz ayt olmadım kebek, ayt olmamadır ömür boyuna. Bo'ldi bu. 2-2 ham biz alga davom etamiz. 2. Bizning birinchi bo'lib. Birinchi bo'lib. 2. Buni sразу tega uyga kelmaydi deganda. Ikki. Бар инде анда жер. Бар инде ул. Кой бар инде ул. Элейдә искә төшер. Мин беләм, син беләсең ул җырны. Мин беләм ул җырны. Әмма ләкин искә төшми. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү. Сез икәү. Бар килгән сөз. Точно. Баз син. Сирене бастым. Ничек мин озак тордым. Үзебезнең Нурлат композиторы Рамил абыйның шияләр әйбит Габдулфат абый Сафин репертуарыннан. Сез икәү, без икәү, бары килгән дияләр. Менә бит булдырдыгыз. Безнең эшкә 2. Алга таба киттек. Кайын. Кайын ауган, кайтасы юлларыма, әл ятларда булсаң да, кайтырсың кулларыма. Әлдә шушы жыр бар инде кайын турында. Кайын ауган. Ак кайыннар арасына, ак кайыннар янына. Кайын турында жырлар күп. Мен үзем урманда эшләгән кеше, булар беләм. Кайынның ауганы да бар, кайынның ятканы да бар, кайынның турганы да бар. Яхшы, рәхмәт. Алга таба дәвам итәбез. Безнең әлегә баллар 3-3 тигез барасыз. Сандугач. Сандугач. Сирина? Сандугач турында жырлар бик күп инде безнең әйме. Ул да булса безнең Менің бір иптеш малай бар, Самар өлкәсендә. Ул бу тапшыруны карар инде, ул миңа шалтырткан сайын, сандугач ничек хәлләрең дип сорап бирә. Сандугач. Җырлар күп. Сандугач, син китәсең, мин калам. Җырларыма Алга таба киттек, әйдәгез. Шишмә, Руслан беренче безнең Шишмә. Нинди җырлар бар безнең? Мин басам да үзем уйлап басам инде. Самый главный басырга кирәк. Шишмә. Җидегән шишмәләрдә Şiletir ağa kömür sular ağa kışlar sayrı
Шулы шақларда бигірі. Жырла енді. Шулы шақларда бигірек яманысың. Ақырын Руслан бітірді, малатсым. Балны енді Русланға берәзім сенде? Yok, ben özüm basam, özüm seni yazıldam. Ben şu basıp kantıram, sen jırla. İkigizге de bal berəbiz. Ruslanga da bir bal, Sirnəgə də bir bal. Həm biz olğa taba gittik. Ekranda Şeşke. Şeşke birinci Sirinə, eydə nindi jırlar var bizning? Şeşkelerinin niye kiregi var? Üzü birer kişi bulmasa. Şeşkelerinin niye kiregi var? Üzü birer kişi bulmasa. Nersesin ol, kükte yanğan koyaş. Üst koyaşın balkıp durmasa. Nersesin ol, kükte yanğan koyaş. Üst koyaşın balkıp durmasa. Buldu bu, rəhmət Vigzor, rəhmət. Həm bizning indi ekranda hazır soңғы söz bulacaq. Soңғы söz hazır qarayımız. Ənkey, Ruslan aydalı. Ənkeylərə bizning big köp jırlar yazıldı. Anın sami motoru həm sami benim qarasha legendar jırlardan birisi Ənkeynin doğaları. Taşlama, erkeği taşlama, mine izege doğağınan. Taşlasan izege doğağınan, mine bəxtli bulalman. Buldu bu, rəhmət. Bizning indi bu birinci turdan ballarımız şulayaraq bizning Sirnənin 6 bal, həm Ruslanның indi bizning 5 bal, 1 balğa ғana orta qaldın. Lakin əli bizning olğa taba hazır turlarımız tağın 2 tur var. Surab ketdiyim əli mənə, sizning көрəm көбірек мұңлы жырлар, evet. Sizning repertuarda dərtli jırlar bolacaqmı, dərtli jırlar üstündə işləysizmi? Şunu turda. Türlü jırlar var. Bizning repertuarda мұңлығына jır түгел, bizning repertuarda Sirnəniki də Minanın yazını qarab baram, ol menikin qaray. Bizning türlü janrda jırlarımız. Tizide var, әкірінде бар. Көңілде қолған, шыны қәтлік, ерекке сіңген жырлар, нешләптір қатырға келіп, тез келе. Міне шешкелер, әйме, анасы әнкей. Міне әнкейлер турында өзі біздің мақсус өзі бізді репертуарда болған яңа жырлар әнкейлер турында, сандуғаш турында да, шешме турында да бар. Әмме ләкин міне көңілімізге ойылып қалған біздің ретро һәм бек композиторларыбыз, авторларыбызның жырлары, алар шун хәтлек міне күчле. Шуңа күрә біз аларны жырлыйбыз. Өзіміздің репертуарда әлбәттә инде тиз жырларыбыз да бар, биеттә тұрған жырларыбыз да, жылада тұрған жырларыбыз да, уйландыра тұрғанда. Менә концертыбызға келсенер тамашашылар, біз көңілімізде болған барлық жырларыбыз аша жеткізербіз. Яхшы, рәхмәт. Менә сұрау, сіз менә артистларның хайп белән шөгыльләнүенә ничек карыйсыз? Мен карыйм, шөгыльләнәләр инеләр, нишәсең? Теге мен күбәйбәр әйтәләм хәзер гәшне, монда мектепне булачак. Шуның өчен мен мәсәлән мен үзем, гомумән үзем шәхсән үзем, мен хайп белән теге менә халыкны теге җәлеп итеп чакырып теге концертыма, менә шундый ниләр белән мен анда белән шөгыльләнмим. Мен ничек бар шулай? Кемдер хайп ярата, кемдер интернет шелтәре белән яши. Koya bargan, koya yürgen, bütün momentlerini düşürüp yürü. Mesela ben özüme şahsen karata, ben anday tügül. Şunun için benim hürmetim kim hayp bilen yaşay, benim hürmetim o kişilerge yok. Hayp bilen? Ol vakitli şangınay. Sen tezirek tanılasın ayma. Tezirek senin turda bütün tüşke iştile. Sarafanlı radyoma, internet şilterlerime. Sirine bulaytken, Sirine bütün kişi, bütün gazete, jurnallar, bütün kenglik senin turuna söyley başlay. Mine hayp bilen.
Сен тыйнак кына иҗат итәсең икән, үзеңнең менә булган күңелеңдә булган менә шу җырны, сәнгатьне үзеңдә ничек тудыргансың икән? Әкрен генә баскыч белән барам мин әйме. Һәм хайп беләндер дә нәрсәдер кызыклы әйберләр сөйләп тә, аның белән түгел, менә иҗатым белән, үземнең шул юлым белән халык әкрен-әкрен таный бит, күрә, ишетәләр. Менә Аллага шөкер, филармониядә 13 ел бит инде тамашачыларыбыз бар, ишетеп белә, барып үземнең тамашачым бар дип әйтәсе килә. Хайпсыз да танылып була. Әлбәттә, ул әкрен танылып була. Шуңа күрә мин хайпны бик хупламыйм. Яхшы, аңлашылды, рәхмәт бик зур. Әйдәгез, күчәбез икенче турга. Экранда клиптан фото рәвешендә бер өзлек тәкъдим ителә. Анда яшеренгән аерым бер детальның нәрсә икәнен белергә кирәк. Уенчыларга берничә вариант тәкъдим ителә. Әйе, безнең Сиринә беренче булып басты. Нәрсә анда безнең? Андамы? Әйе. Анда сорау. Сорау эчендә безнең нәрсә? Миңа калса, анда балкып торалардыр. Юк, анда бал түгел, анда теге чашыдан шишмә суын эчерәләр, шулмы? Әлдермеш. Шишмә суын эчерәләр. Дөрес, безнең инде Сиринә басты, Руслан җавап бирде. Балны инде без бирәбез Русланга. Русланга бирәбез. Әйе, монда әлбәттә шишмә суы салынган кәсә иде. Яхшы, алга таба дәвам итәбез. Молодцы. Икенче сүрәтне карап китик. Әйдәгез, нәрсә анда безнең яшеренгән икән? Ахам. Минем уйлауым буенча, Руслан беренчерәк. Телефондыр. Потому что яшь бала. Әйе. Дөресме? Юк, ул түгел. Дөрес түгел. Дөрес түгел. Нәрсә булырга может? Бу битендә әбисе була бит. Әбисе нәрсә аңлатты? Нәрсәгә син нәрсә тоткан бит? Бәлкем Сиринәнең вариантлары бардыр. Сиринә нәрсә булыйсың? Нәрсә дип уйлыйсың? Бу безнең нинди клип икәнен аңладыгызмы? Аңламасагыз әйтеп китәм, бу безнең Илсия Бәдретдинованың клибы. Актриса менә кыз кулына нәрсәдер тоткан. Нәрсә тутырга мөмкин? Телефон түгел. Телефон. Бәлки гөлдер. Гөл дә түгел. Телефон да түгел. Бармы вариантлар? Бәлки бәйләгән аяк башы. Юк. Подсказка бирәм. Ул 3 вариант давай. Безнең монда менә Шиби телефонны инде Руслан әйтте, һәм пси баласы. Пси баласы. Пси баласы. Синеке Шиби. Шиби пси баласы, һәм инде безнең дөрес җавап ул да булса пси баласы иде. Һәм безнең Сиринәгә инде 1 балл бирелә. Менә бит пси баласы. Һәм безнең әлегә тигез 1-1, әле безнең монда вариантлар бар, шуңа күрә әле баллар җыярга мөмкинчелекләр бар. Әйе, пси баласы иде, алга таба киттек. Алга таба. Бу нинди клип микән? Менә бу клипны Руслан белә Сиринә. Булар бала жагалармы, оллар? Монда. Юк, Русланны тикшерик, мин бу клипны беләм. Нәрсәдер? Әйе. Руслан әйтеп кара әле нәрсә икән анда безнең? Шулаймы ди? Клипны таныдың бит инде. Тукта, мин танымаган башта. Менә нигә кара әле, нинди? Кайда бу? Авылда. Кайда? Димәк, авылыма кайту. Дигән җыр клип әйме. Менә сиңа әзрәк минем клип буларак бераз гына иң тәмле, иң әле генә миштән чыккан. Иң тәмле. Кыймак. Ипи. Әйе, ипи, дөрес җавап, әйе, ипи иде бу. Һәм безнең дә 1 балл, безнең бирелә Русланга. Сиринәнең клибы булса да, Русланга бирәбез балны. Рәхмәт, әйе, ипи иде монда менә экранда күрәсез. Яхшы, рәхмәт. Алга таба киттек, әйдәгез. Бу клипны бас. Сиринә бас. Сиринә монда инде безнең кулына нәрсә тоткан икән безнең Руслан? Нәрсәгә карап мин менә шушы. Сүрәттер инде. Сүрәт, фотодыр. Җегетләребез клипларда сүрәтләргә карап моңланырга яраталар бит инде. Яраткан кызлары яки беренче мәхәббәтләре шулдыр инде. Әйе. Сүрәтме? Монда безнең бар менә әйдәгез берничә вариант әйтәм. Хат, телефон, фото сүрәт.
Фотосурет. Фотосурет. Әйе, дұрыс жауап фотосурет. Мұнда біздің Руслан тұтқан. Яқшы, яқшы. Һәм біздің инде бұл турыбыз өтіп кетті. 2-2 біздің әліге қазір тигіз барасыз. Артистлар арасында шын дос деп кімні атар едіңіз, Руслан? Шын достар артисттар арасында бек теге көп деп айтасым келмей. Достар бар. Артисттар арасында мына Серина, қатын қызлар арасында Серина, егеттер арасында Азат, Дустым Фазлиев, Рамил, Галимжанов, алар инде бек көп. Ирлер көбірек. Ирлер көбірек. Қызлар арасынан мына Серина, түп теге мен көпшілік теге мен көбірек ерлер білен арасымен бар-бір теге қатын қызлар білен түгі. Шының үшін қатын қыз әзірек теге. Мына Серина білен дуэт язабы. Серинада біздің қызлар. Бізді дуэт досташтырды, дуэт ижат. Әлбәтте, түрлі ақларда ижат етіп, ол шалыда мен Қозанда ижат етіп жатсақ, тәйбітінде қарбір біздің ғайлелері, үстірмішлары шаңа көре ижат. Тамашашылар көбісі ижат білән һәм шәхси тұрмышына бұттылар. Бізді Руслан білән дуслық һәм ижат бірләштірі шуны ісі келейін дейме. Әмінді рәхмәт, бек түплі, бек ақыллы ойлары, фикірлері, ижат юлында үз тамашашысын тапқан жыршы деп әйтәс келі Русланна. Жыршылар арасында ең яқын достарым, біз бірге әбеттен мені қазір Қозан шағыр филармониясы біздің коллектив міне деген әйме мен барысында аларының ират жыршыларында, қысқатын жыршыларына достар деп санайым. Шынки біз неше ел бойы юлларда еребіз. Міне ижатташ достар алар юлда. Юлда аларыны бұла белгілі әйме. Юлда да бірге әйме, сәхнәдә дә біз бірге, біз бір-біріміз үшін міне бір юдырық шекілі тұрабыз, жан атып тұрабыз, әйе. Шынки біз спектакльлер, һәмін спектакльлер, яңа бірге көмек ішләгән бик көп кенә проектлар шәңілгәндә, шунда біләсің екен, бір-бірің үшін жан атып тұрсаң ғына, міне көмек бір мотор проект барлыққа келе. Яқшы. Көп сөйледім. Міне, Руслан, сіз Серина білән бірінші тапқыр қойда ұшыраштыңыз, қойда таныштыңыз? Біз бірінші тапқыр Серина ұшыраштық Татар маңында бұғай. Татар маңында 2010 ел бұл, 2010 ел. Шыра бетінде? Сізінде 13 еллық дуслық. Міне 13 ел бір-бірімізді біләбізінде. Үшінші турда біздің экранда шыққан эмоджиларда жыр яшірінген. Ойыншы, сіз түймеге басып, дүрі жауап берге керек. Жауап болмай екен, бал алу мүмкіндігі енді күндершіне көшем. Әйдегіз қарап кетек бірінші шыққан эмоджиларда мұнда біздің нәрсе кім баса? Аха, Руслан. Нейді жыр бұл? Салқын шай. Салқын шай, дұрыс. Ғымберің шулай ұзарым әгіл, сені гіне күтіп. Ялғызым үстәл янында соңған шайлар ішіп. Ялғызым үстәл янында соңға шайлар ішіп отырға язмасын. Әйе, гіл қойнар болсын, гіл күтіп тұрсынлар еді. Біз татарлар қойнар шай артабыз. Яры яқшы. Алға таба кеттік, әйдәгіз. Біздің бір бал Русланға берілім. О, мұнда біздің нәрселер яшірінген екен, мұнда бек көп. Обезьяна. Эмоджилар. Бармақ. Ике парлы бармақ. Нәрселер етелер жүрек. Кышқы шиедір бұл? Yok ма? Руслан басты, Руслан башта түймеге бастырға керек. Башта түймеге бастырға керек. Бас. Сега берем. Әмі көрмейм, яуған қарыларыны да, жетекләшіп барған парларыны да. Сен бет миңа бүгін сүйем дейдің, қыш күнінде пішкен ішем дейдің. Смайликлар. Әйе, бұшынан да қыш-қыш ейді. Бір бал біздің Серинәге берілі. Маладес. Олға бірге бір, олға таба давам етеміз. Кеттік. Аха. Мұнда теге тоғылар мұсын? Тоғылар... Тоғы осында екі бұлып. Тоғуда бараның суы да бар, көресіңіз білесіз ме? Су асты.
Су бар. Руслан. Су бойында ошақ яратыр ма? Су бойында ошақ яна. Әйдә жырлап кетейік әлі. Су бойында. Су бойында ошақ яна. Кім қабызған ошақны? Düşsem əgər su boyuna, табармын ул бала шақны. Міне болдырдығыз. Біздің Русланға енді бал берілі. 2-1 міне шылай су бойында ошақ янларында көңілетіп бейрәмтірге. Білмейм, яна ма, юк му деген кебек сұрау тұра Смайлик. Білмейм, су бойында ошақ яна ма екен, кім қабызған аны? Кім қабызған? Білмейбіз кім қабызғанын. Яқшы, 2-1 давам етеміз. Мұнда біздің нәрсе екен. Түймеге басырға керек. Яңғыр яуа мұнда, қар яуа ма? Қар, түрлі вариант. Қар яуа, һәм ол қар нешек? Қарлар яуа, нешек яуырға мүмкін? Қарлар яуа, тынғына, келер екем янарыңа. Ұшып, келер екем янарыма. Мұнда енді түймеге басушы болмады? Бұлды, бастым бет. Басты ма? Серіне басты, яқшы. Хәм енді серінеге бір бал берілі. Маладес. Алға таба кеттік. 2-2. Бұл біздің нәрсе екен. Серіне басты. Бураны болса болсын, үйде бураны болмасын. Ойле тұрғаш, біз енді мұның ұшына да шықтық. Біздің енді 1 бал берілі Серінеге. Серінеде біздің қазір 3 бал, Русланда 2 бал. Айда Руслан қоп тұтарға тұрыш Серінені. Алға таба кеттік. Алға табам. Серіне, әйе? Сұрау. Басуын бастық. Бұл ерек сірі деген дежірті ом екен? Ерек сірі. Подожди, мұнда бетін не бар? Әні бар. Ташлама жәнкей. Йоқ. Әйе, шындайрақ, ретірақ жыр бұл біздің? Ерек, әбей. Ерек. Нәрсе оңатырған мекен бұл біздің? Нәрсе... Міне, ерек, ол бұл әбей біздің нәрсені оңата? Әкірінігіна Сезідірмеше ешілік ғымырым өте Күңелім бірде қартаймый Қамарда мен үркіте Қартаямын исің үйрек Маңғайлар сырлар сада Үтті ешілік үйлерлік деп Жырлар сада Хаминде біздің Серінеге ikisine de әйдәгіз 1 бал береміз. Ikigizге де 1 бал береміз. Хам біздің 4-3 әліге Серіне алда барам. Алға таба кеттік. Алға таба біздің анда. Бұл да енді біздің бик үлікі жырларға кіре деп ойлайым. Мұнда енді біздің торт болғаш, енді бұл нәрсе турында біздің? Туған күн. Әйе, туған күн. Елый. Бірінші болып біздің әне? Бала. Туған күнде отырмасын елап, Салават абының шындайрақ туған күн болса. Жоқ, ол түгіл. Анда торы келе, торы келе. Ләкин біздің вариант екіншірек. Отырма туған күніңде ешлеріңе шыланып, исін жерлер назлап сені баш исімнер қойынтыр. Ләкин анда бит әлі біздің міне әни де бар, анда баласы да бар, һәм йылый тұрған Смайлик. Руслан. Әниемнің туған күні бүгін, ярар енді әни йылама. Дұрыс жауап болды бұл, Русланға 1 бал, һәм біздің 4-4 тигізләшті. Әлі біздің мұнда бар вариантлар. Мүмкінліклеріңіз әлі сіздің бар, алға таба әйдәгіз көрсетеміз. Бұл біздің нәрсе мекен бұл. Мұнда біздің йылдызлар бар. Астында анда нендедір жер асты. Долқын. Сулар нешіктер өміне ойқала. Салокай деген жерді мұсың? Хәм поезд жүрген юллар мұнда. Темір юл. Сұрау. Башта сәр бар да, мұнда сулар ойқала да, шайқала да.
Ничек деп тагын? Йолдыз деген сөз бар ма екен? Йолдызлар булгач, күк деген сөз бит. Әйе. Күккә карап. Йолдыз атылганда шулма. Юкма? Сирина әйтеп тә алды бугайнаны, ялгышмасам. Моңа кадәр әйттек. Суларыгыз, чайкала суларыгыз, кайсы йылдызлар астында йөргән юлларыгыз. Сулукай бит аның җыры. Исеме Сулукай, ялгыш. Талау җырның исеме. Ярый, яхшы. Син исемен оттың, син җырлап бирдең. Бергә бер һәм инде безнең баллар тигез. Безнең хәзер 5-кә 5 булды. Молодцы. Һәм инде безнең тагын мөмкинлекләребез бар. 1-2 мөмкинлек. Әйдәгез биреп алыйк әле. Так. Монда бал да бар инде. Бу бит минем җырга ашаган. Балам бал әнием гел. Әйе. Бал сүзеннән алынганмы, шундый татлы сүз балам, куанып җирдә яшәргә, көч сихәт аннан алам, бал капкандай булам балам, әнием дип эндәшсә, балам байлыгым булганда, алтын көмешләр нәрсә, баланнарда да бал сүзе, ни гашык былай, баланашларын гына кушып бирмәсен Ходай. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык былай, баланашларын гына кушып бирмәсен Ходай. Болды бу, ничек шундай моңлы итеп җырлыйсыз. Молодец, һәм инде син алга чыктың. Хәзер безнең 6-га 5 1 балл. Әйдәгез, менә тагын соңгы җырны тәкъдим итәчәкбез. Давай, Руслан, синнән тора барсыда. Карыйбыз һәм монда яз да бар, җәй дә бар, көз дә бар инде монда. Аха, Руслан. Язлары менән, җәйләре менән, көзләре менән, атлыймы синең узып киткән изләрегедән. Көтәм әле бер борылып карарсың дип, сөюемне әйтмәсәм дә аңларсың дип. Шулай итеп, 3-нче турны без тәмамлыйбыз. 3-нче турда җыйган баллар безнең 1-8, безнең монда 6-га 6 белән бетте. Без сезне котлыйбыз. Һәм безнең 13 балл белән Руслан 13 балл җыйды. Һәм инде 14 балл белән безнең Сирина җиңүче. Котлыйбыз, ура! Молодцы, молодцы. Бер генә балл. Тапшыру бу. Җырладык та, сөйләдек тә, көлештек тә. Менә хәзер инде безнең тапшыру ахырында безнең тамашачыларга нинди сүзләр әйтәсегез килә иде. Руслан, сине тыңлыйк әле. Хөрмәтле яраткан тамашачым. Сезгә чын күңелдән мин телисем килә исәнлек, саулык, тазалык. Аллаһ Тәгалә бер кайчан да сезне ярдәменнән ташламасын. Сезгә инде юлларыгызда гел ак юлларына очрап торсын. Иң мөһиме исән сау булу һәм илләребез тырыш булсын. Рәхмәт бик зур. Сирина, син дә тыңлап китик. Хөрмәтле, яраткан, зауклы, җырның сөюче тамашачыларыбыз. Әлбәттә, иң зур байлык бит инде безнең саулык. Менә һәр барчабыз сау, сәламәт булып, безнең концертларыбызга бергәләшеп, җыелышып, очрашырга насип булсын. Әлбәттә, күңел тынычлыгы телим. Күңел тынычлыгы телим. Күңел тыныч булса, безнең җырлыйсы килә, сезнең эшлисегез килә, гомер итәсе килә. Менә дөньялар тыныч булып, күкләребез аяз булып, ныклап, бергәләп, шушы авыр да һәм дә күңелле вакыйгаларны җыр белән, моң белән бергә үткәрергә язсын безгә. Амин, шулай булсын. Әйе, шуннан да рәхмәт бик зур безгә кунакка килгәнегез өчен. Бик күңелле булды, бик күңелле очрашу. Һәм без инде сезнең белән хушлашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр дип. Сау булыгыз. Рәхмәт.